Көпфатырлы йортларның жауаплы өлкенләре район җитәкчелеге белән очраша. Коммуналь хезмәт күрсәтү тармагындагы проблемалар һәм яңалыкларны уртага салып сөйләшүне күздә тотучы мондый очрашуның алдагысы февраль аенда булган иде. Тормыш бер урында туктап тормый, шул исәптән коммуналь хезмәт күрсәтү тармагында да үзгәрешләр була. Бу юлы Разив Каримов энергияне саклау проекты буенча урамнарны яктырту программасының төгәлләнүен, шәһәр урамнарына яңа яктырткычлар куелып бетүен хәбәр итте. Стоите на стороне, вы участвуете в общественной жизни. Это нам очень сильно помогает, подтягивает нас. Но я думаю, значит, наши специалисты, руководители, то же самое, и в части устранения ваших замечаний, недостатков, тоже мы, наверное, уже имеем определенный опыт и начинаем быстрее реагировать на эти вещи. Торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычны җыеп алу мәсьәләсе кискен тора. Айлык җыем төрле торак милекчеләр ширкәтләрендә 95-98% тәшкил итсә, еллар буе түләнмичә килүче сумма артканнан арта бара. 2017 елның 1 январына 57 210 000 сум бурыч җыеп аласы булса, 1 апрельгә бу сумма 64 000 000 сумга кадәр артты. Аның 13 000 000 сумга якыны җылылык энергиясе һәм кайнар су, 8 000 000га якыны салкын су белән тәэмин иткән өчен түләнмичә килүче сумма, ди Галина Камышова. Якын тирә шәһәрләр тәҗрибәсен өйрәнүдә, төрле кисәтү чаралары үткәрүдә тиешле нәтиҗәгә китермәй, гомуми бурыч арта бара. Очрашуда күпкатлы йортларга капиталь ремонт ясауның барышы, шәһәр урамнарына һәм йорт ишегалларына видео күзәтү камералары урнаштыру һәм башка темалар буенча чыгышлар тыңланды. Район башлыгы үзенең йомгаклау чыгышында юл хуҗалыгын карап тоту, чокыр ямау эшен сыйфатлы итеп башкару, тулай торакларны аерым контрольгә алу зарурлыгына басым ясады. Соңыннан өлкәннәрнең сорауларына җавап бирделәр.